Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба койбер темалар турында. Ташландык газель машинасы һаман урыныннан күчмәгән. 54-нче комплекста проблема ни өчен хәл ителми? 33 ел дәверендә беренче капиталь ремонт. Чаллыда төзекләндерүдән соң 6-нчы шәһәр поликлиникасы ачылды. Бу хакта тулырак Мәрьям Файрушина сюжетында. 43-12 йорты фасадына Илдар Маннанов фотопортретын ясыйлар. Шәһәрдәшләр Советлар Союзы героен беләләрме? Бу хакта тулырак Лейсән Ханова. 54-нче комплекстагы ташландык газель һаман шулык урында тора. Чүплеккә әйләнгән машина проблемасы әлегәчә хәл ителмәгән. Без әлеге автомобиль турында 2 атналык сюжет күрсәткән идек. Ул чакта автозавод районы белгечләре газельнең алгы пыяласына транспорт чарасын күчерү таләбе турында да хәбәр беркетеп калдырды. Моның өчен 14 көн вакыт билгеләнде. Бу срок узды, тик проблема шул ук. Ни өчен Лилия Гатина ачыклады. Автомобиль бирегә хуҗасы вафатыннан соң үләгә машина барлыгы турында хуҗаның туганнары да оныткан күрәсең. Берничә ай эчендә ул чүплеккә әверелгән. Яшәеш өчен куркыныч тудыра ди шәһәрдәшләр. Жалко, машина хорошая, и хозяина нет. Высокий номер муж поправляет. Ребята там в бензине ковыряются. Опасно же держать, вдруг взорвется. Ташландык автомобильләрне урыннан алу мәсьәләсе җиңелләрдән түгел. Закон буенча мондый транспорт чараларын мөстәкыйль рәвештә үз белдегең белән күчерергә ярамый. 54-нче комплексның җирле үзидарә рәисе сүзләренә караганда, 5 ел эчендә шундый 11 ташландык машина проблемасы хәл итүгә ирешкәннәр. Ә инде бу газельгә килгәндә хәзер белгечләр машина хуҗасының туганнарын эзләү белән мәшгуль. На данный момент мы ищем родственников. Если же мы не застанем родных и близких владельца автомобиля, то транспортное средство будет перемещено на стоянку. Әгәр әлеге автомобиль хуҗасының туганнары табылмаса, яки инде алар машинадан баш тартса, ул башкарма комитет карамагына күчәчәк, яки аны утиләштерү турында карар кабул ителәчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. 17 яшьлек егетне үтерүдә шикләнелүче 2 ноябрьгә кадәр сак астында булачак. Чаллы шәһәр суды шундый карар чыгарды. Фаҗига 2 сентябрьдә КамАЗ Мәдәният сарае янында кичке 8ләр тирәсендә булды. Бер төркем яшьләр һәм 23-нче комплекста яшәүче 29 яшьлек ир-ат арасында конфликт чыга. Нәтиҗәдә рәсми рәвештә бер кайда да эшләмәүче бу ир-ат яшүсмергә пычак белән кады дип фаразлана. Шәһәр күлиятләренең берсенә әле беренче курска укырга гына кергән егет ашыгыч ярдәм машинасы килеп җиткәнче урында җан бирә. Ир-атның хукук сакчылары кайнар эздән тоткарлады. Җинаять эшен тикшерү дәвам итә. Чаллыда күчмә кабул итү пункты үз эшен дәвам итә. Һәр көнне иртәнге 11-дән башлап махсус микроавтобус шәһәрнең 4 урынында туктый. Теләге булган һәркем депутатлар исеменә сорау калдыра яки үз фикер тәкъдимнәре белән уртаклаша ала. Бүген җәмәгать кабул итү пункты Комсомол районында эшләде. Мәрьям Файрушина дәвам итә. Күчмә кабул итү пункты хезмәткәрләренә беренчеләрдән булып Мәләкәс аръягында торучылар мөрәҗәгать итте. Сорауларның иң борчыганы ГЭС бистәсенә йөрүче җәмәгать транспорты булмау. 15 көн эчендә шәһәрдәшләрдән барлыгы 600-гә якын мөрәҗәгать кабул ителгән. В основном это ремонт дорог, капитальные ремонты, строительство детских площадок, капитальный ремонт школ. В основном такие вопросы по Челнам. Күчмә кабул итү пункты Чаллыда 6 сентябрьгә кадәр эшләячәк. Барлык җыелган сорау тәкъдимнәр минем депутат онлайн системасына тапшырыла. Вакытында сразу без печатләп Казанга җибәрәбез һәм алар инде эшкә алыналар. Аларны анализлап депутатларга җибәрәләр. Шәһәрдәшләрне шулай ук башка партия вәкилләре дә кабул итә. КПРФ бүлеге 30-24 адресы буенча иртәнге 9-дан көндезге 3-кә кадәр эшли. ЛДПР бүлеге 46-10В йортында иртәнге 8-дән кичке 5-кә хәтле ачык. Кабул итү алдан язылу буенча үткәрелә. Мәрьям Файрушина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Заманча җиһазландырылган яңа бассейны да бар 6-нчы шәһәр поликлиникасында капиталь ремонт төгәлләнде. Төзекләндерү эшләре 2017 елда ук башланган иде. Поликлиниканы яңартуга 200 миллион сумнан артык акча тотылган. Сәламәтлек саклау учреждениесе ничек үзгәрде? Мәрьям Файрушина күреп кайтты. Поликлиникада пациентлар өчен дә, хезмәткәрләр өчен дә шартлар яхшырган. Капиталь төзекләндерү нәтиҗәсендә биредә яңа бүлекләр ачылган. Мы создали урологический центр, открыли буфет, который у нас никогда не было. Мы открыли дополнительные виды
направления медицинской деятельности, как геронтология. 2017 елдан берлі эшләмәгән бассейнга да яңа сулы шергәннәр. Хәзер ул авыруларны дәвалауда ярдәмче булачак. Әлеге бассейнның мәйданы 73 квадрат метр. Биредә бер үк вакытта 12 кеше йөзә ала. Бассейнның суы һәр вакытта чиста. Монда махсус робот-пылесос эшли. Бигрәк тә буын авырулары белән һәм умыртка баганасы авырулары, травмалардан соң килергә мөмкин. Чөнки суда буыннар яхшырак язылалар, йөрү мөмкинлекләре күбәя. Һәм инсульт кичергән авырулар гемипарез белән безгә килеп бассейнда дәвалана алалар. Капиталь ремонттан соң поликлиниканың хезмәт коллективы да яңарган. Соңгы 3 ай эчендә генә берничә яшь белгеч эшкә килгән. Сәләтле яшьләрне җәлеп итү алга таба да дәвам итәчәк. 6-нчы поликлиника 61 меңнән артык кешегә хезмәт күрсәтә. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Геройлар турында белергә тиешбез, алар турында еш буынга да җиткерергә бурычлыбыз. Шолуда 43-12 йорты фасадына Советлар Союзы герое Илдар Маннанов сурәтен ясыйлар. Эшләр төгәлләнү алдында инде Батыр шәһәрдәшебезнең фотодан төшерелгән рәсеме йортның тулы бер стенасын били. Лейсан Ханова сюжеты. Йорт фасадына Илдар Маннановның яшь яктагы фотосурәте ясалган. Ул Сөембикә проспектына карап тора. Бу урыннан шәһәрдәшләр шактый еш үтеп йөри һәм портрет һәркемнең игътибарын җәлеп итәргә тиеш. Сергей Александров Илдар Маннанов яшәгән йортта гомер итә. Урамга чыгып, подъезд янында утырып ял итәргә ярата иде дип истәлекләре белән уртаклашты шәһәрдәш. Геройлар турында онытырга ярамый ди ул. Родился в 21 году. В 44-м совершил подвиг под Тихвином Ленинградской области. Артиллеристом отбил атаки немцев, танки поджег. Один. Все погибли. Умер в 10-м году, 89 лет. Уважаемый человек. Очень тихий, спокойный, доброжелательный. Илдар Маннанов турында беләсезме, кем ул дигән соравыбызга шәһәрдәшләрнең җаваплары төрле булды. Тик фасадтагы сурәт беркемне дә битараф калдырмады. Маннанов, Кем ул? герой войны. Советлар Союзы герои икәнен хәзер бу карап белдем. Әле сез туктатмасагыз үзем дә белмәсем. Кызыксыну яттым нәһәр үземдә дә. Булсын андый портретлар, хәтта бу портреттан карап кем икәнен кеше кызыксына башлый, белә башлый. Бик әйбәт булып ясагач, бик әйбәт. Память кешенең. Сез аны үзегез белә идегез. Мин аны белә идем, ул минем я вот 5-этажкада торам, ул 9-этажкада, аның памятник доскасы бар. И мин аны исән вакытында постоянно иртән күрәдем, ул бүләктәргә чыгадыр. Яңартылган фасадларның тагын берсе ГЭС бистәсендә. 9-3 ай йорты стенасына данлыклы КамАЗ-Мастер командасының узыш машинасы ясалган. Шәһәр матбугат хезмәтеннән алынган мәгълүматларга караганда, фасадлар йортларга капиталь ремонт барышында үзгәртелгән. Ел ахырына кадәр аларның саны 5-кә җитәчәк. Лейсан Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бүгенге менәшләр, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Продаются земельные участки от 1 миллиона 100 тысяч рублей в поселке Тарловка, берег Камы, Сосновый Бор. Каждому покупателю сертификат на обустройство дома в подарок. Скачай приложение такси aska.su. Настрой свой тариф.